да. Әнкәй, синең белән сөйләшәм. Шул ук күзләр, шул ук җыерчыклар, еллар узган, мин дә үзгәргән. Әнкәй, ә син хәтерлисең микән? Хәтерлисең, күзләр яшьләнә. Әйтеп аткан идем кызуланып, өйрәтмә син мине яшәргә. Менә әнкәй, ул көн килеп җитте. Миңа бүген нәкъ шул сүзләрне күзләремә карап кызым әйтте. Белсәң инде ничек түзгәнне. Әнкәй, тәгърим, әгәр булдыр алсаң, кичер мине биллә кызыңна. Аңлатсам да сүзләр җитмәс исән, кочаклыйм кызыңна. Әнкәй, минем бүген искә төште, ул чак миңа 15 яшь иде. Җәйге төннең үткәнен дә сизми, иртә белән генә керелде. Ә син әнкәй, күзне какмагансың, каршы алдың мине ишектән. Юлый тиргәгәнең әле, менә хәзергедән ишетәм. Әйе, ул чак мин үз-үземә бик зур үскән кебек тоелдым. Ничек инде син мине аңламыйсың, әнкәй? Мин бит инде хәзер зур булдым. Тәгърим, әгәр булдыр алсаң, кичер мине биллә кызыңна. Аңлатсам да сүзләр җитмәс исән, кочаклыйм кызыңна. Әйе, әнкәй, мондый хатирәләр яши-яши шактый җыелды. Син кисәттең, кайнар күз яшьләре рәнҗеш булып миңа коелды.